bir nинди битликте коплый алмый, нурлар сипкен күңел күзләрен. Шуңа менә игътибар иттем әле. Шул турыда сөйләр сүзләрем. Барыбыз да битлек киеп йөри. Замана шул кими ярамый. Күңел күзен һич качырып булмый, битлек киюгә дә карамый. Синең күзләр, шундый нурлы күзләр. Син елмаеп миңа карадың. Үзеңнең күңел күзен белән йөрәгемә минем ярадың. Күпме еллар беләм ул күзләрне, ул күзләргә карау зур ләззәт. Күргәч сине елга бер булса да, әйтәм булуыңа дип зур рәхмәт. Салмак атлап узып киткән чакта нурлар сибелеп кала йөзеннән. Мин елмаям шунда җавап итеп, һич кайтмамын әйткән сүземнән. Язмышыма шиксез рәхмәтлемен, очраштырган гүзәл кеше белән. Йөрәгемдә тирән урын алды, җылы караш искелеге белән. Автор Гөлнур Галимова.